Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Adam balası bu dünyada yaşayanda özüne türlü maksatlar koyar. Hem de şu maksatlar arasında elita degan обществода bulur için tırışa oynuyor. Malın buldarga, derece alırga, şul elita обществосына kirasi kila kişinin. Lakin şul kızık, sınav versek, bu elita hakiki ravishda elita mikan? Ул төрле ысуллар белән малын табырга тырыша. Хәләл вә харам аңына карамастан. Ул тырыша төрле юллар белән кеше башы аркылы гайбәтләр сөйләп, кешенең дәрәҗәсен төшереп, үзен бер дәрәҗә алырга тырыша. Әле анда ләгеп тә төрле гөнаһлар кылырга мөмкин. Һәм менә тышкы рәвештән карасаң, вроде дөрес әйткәндә, машинасы яхшы, ие бар, шундый дәрәҗәдә, шундый кешеләр янында йөри шикелле. Безгә шундый күренеш. Ә бит эчке якка карасак, каты түбән дәрәҗәдә төшмәсәк тә, бер сорау бирәбез ул кешегә. Син бәхетлеме? Менә син ирештең инде ул дәрәҗәдә, син уйлаган дәрәҗәгә. Син бәхетлеме? Күбесе юк дип әйтәләр. Бу элитамы инде ул. Әле үзен элитада сизеп, ул кеше менә һәм вакыты килгәч, ва Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйткән шикелле, куллу нафс заикатул маут. Һәрбер җан иясе үлемнең тәмен татыячак дигәч, вакыты килгәч, бу дөньяны китә инде ул. Бу элитамы инде ул, кардәшләр. Нәрсә ул хакыйкый элита дигәндә? Хакыйкый элита шул, кардәшләр, кайчан син бер кайчан үлмисең. Кайчан гел яшь матур буласың. Кайчан син янда шундый матур хатын-кызлар булачак, ул хатын-кызлар белән чагыштырганда берни хатын-кыз якын тора алмый. Ул элита дигәндә, ул дәрәҗә, кайчан син шундый тәмле ризыклар татыйсың, кайчан бер кайдан да татмагансың аңлашка кадәр. Ул элита, кардәшләрем, үлемнән түгел, көн сайын син матуррак буласың. Кайда соң ул элита дигәндә, ул кардәшләрем җәннәттә. Менә безнең асыл. Әлбәттә, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисында әйтте, һәрбер адам баласы фитри иман белән туа. Һәм менә шул фитри иман, кардәшләрем, үзенчә бер программа шикелле. Ул программада безнең салынган инде ул. Җәннәткә керү теләү. Теләк җәннәткә кергә безнең йөрәгебезгә салынган инде ул. Һәм шул элитада булу да салынган. Ләкин шайтан ул мәсьәләне алып, ул максатны алып, үзенә әйләндерә. Әйтә ди, бу дөньяда элитада бул. Әйдә бу дөньяда җәннәт эшлә дип әйтә. Бу дөньяда беркайчан җәннәт булмый. Һәм хакыйкый рәвештә бу дөньяда элита дәрәҗәсе булмый, иллә мәгәр нинди ул элита дәрәҗәсе? Элита дәрәҗәсе шул вакытта була, кайчан кеше Раббысы янында зур дәрәҗәдә булса. Шул вакытта гына бу хакыйкый элита була. Димәк, бу дөньяда да әгәр дә без зур дәрәҗә телибез икән, иң зур дәрәҗәдә, дәрәҗә ул, кардәшләрем, ул Аллаһ белән якын булу. Һәм кыямәт көндә дә җәннәттә җәннәт әһелләре Аллаһны күрерләр. Вуҗуху яума идин надира. Алар йөзләре матур булачак ди. Ни өчен? Ни өчен иң матур булачак? Чөнки анда хатын-кызлар бармы? Матур юк. Ризык өченме? Юк. Иля раббиха надира. Чөнки алар Раббысына карыйлар. Иң зур дәрәҗә, син беләсез. Иң зур ләззәт, хәтта җәннәт белән чагыштырганда да, җәннәттә үзендә ул Аллаһны күрү. Менә бу, кардәшләрем, хакыйкый элита. Һәм Аллаһ та безне анда чакыра. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям ингән монда Куръан Кәрим белән безне шул юлга чакыра, шул дәрәҗәгә чакыра. Шуннардан булыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям үз мисал белән күрсәтте. Шунда булыйк әйдә бергә. Элитада булыйк, ул дөрес максат. Ләкин алыштырмагыз. Бу дөньядагы аңлатма белән, хәтта менә йолдызлар әйтәләр бит инде, шул теге төрле җырчыларны, йолдыз, нинди йолдыз инде ул дип уйлайсың. Ул бит нинди генә кылмаган. Зина да кылган. Чишелеп йөри ала подиумда. Нинди ул йолдыз инде ул? Йолдыз түгел. Бу дөньяда бөтен терминология әйләнгән, кардәш. Уйлаучыны авторитет дип йөртәләр. Башка нәрсәләрне әйләндерәләр. Безнең бер бар зур канун, бер асыл бар, ул Куръан Кәрим. Һәм Куръан Кәрим әйтә, кайда ул хакыйкый элита, кайда ул хакыйкый элита түгел. Кайда ул җинаят, кайда ул дәрәҗә. Аллаһ Тәгалә безгә аңлата. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям үз гамәле белән, тормышы белән күрсәтте. Шуңа күрә әгәр дә без, кардәшләр, телибез икән, ахирәттә иң мөһим көндә, кыямәт көндә зур дәрәҗәле элита буласыбыз килә икән, ва ма яттакилляһ яҗ'алhu махраҗа. Кем тақвалыкны, сыйфатын күрсәтсә, тақвалык сыйфатларында була икән, Аллаһ төрле юллардан аларга чыгым бирәчәк. Ягъни анда да, кыямәт көндә дә ул
Аллаһ Тәгалә чыгым биреп, ул элитадан булачак. Һәм бу дөньяда да кардәшләрем, ничек кенә телевизор безгә күрсәтмәсен, ничек кенә кешеләр әйтмәсеннәр, төрле фикерләр безгә әйтмәсеннәр, хакыйкый мәсьәлә, хакыйкый дәрәҗә, хакыйкый элита ул шул вакытта булачак, кайчан син Аллаһ Тәгалә кушканча яшәсәң, кайчан син, кайчан без бергәләп Аллаһ Тәгаләгә итагать итсәк, шул вакытта хакыйкый дәрәҗә булачак кардәшләрем. Чөнки әгәр дә син Аллаһка итагать итәсең, әгәр дә син Аллаһ алдында зур дәрәҗәле буласы килә икән, син гөнаһлардан ерак буласың. Димәк, син фахишәлек, сине түбәнсетә торган гамәлләрдән ерак буласың дигән сүз. Аллаһта тыйган сүзләрдән ерак буласың. Син тырышасың изелек кылырга һәм шулар белән Аллаһ та синең дәрәҗәңне күтәрә дә. Бу дөньяда да, киләчәктә дә. Шуңа күрә кардәшем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә моның турында атмаска насыйп итсә иде һәм хакыйкый элитадан булырга һәрберебезгә дә Раббыбыз насыйп итсә иде. Безгә генә түгел, безнең балаларыбызга, безнең хатыннарыбызга, безнең әниятеләребезгә, безнең кардәшләребезгә, һәрберебезгә һәм бөтен кешегә дә Аллаһ Тәгалә туры юлны күрсәтеп, һәрберебезгә дә шул элита, хакыйкый элита, җәннәттәге элитадан булырга Раббыбыз һәрберебезгә дә насыйп итсә иде. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.